итеп, сөлгеләрне күрсәтеп, мәйданыбызга ем эстәп алып әйләнгәне. Бүген бездә кунакта Әтнә, Алексеев, Аксубай, Биектау, Зәй, Яшел Үзән, Теләше, Сарман, Питрәш, Оренбург, Маритурек, Лаеш, Кама тамамы, Казан, Балык Бистәсе, Самара, Югары Ыслан, Абадыш, Киров, Апас, Нурлат, Күкмарадан килгән катнашучыларыбыз һәм үзебезнекеләр Арчалар. Безнең менә шушы Ташкичү авылының мәдәният хезмәткәрләре башка өлкәләрдән шушы бәйрәмне күреп кайтып, үзләрендә оештырып, һәм инде ул бүгенге көндә бәйрәм көннән-көн матурлана, көннән-көн зурая.